Hayırlı gün, barығызға да. Біз Татарстан Республикасы халқын татар тіліндегі элемент тақталарда һәм мәгълүмат тақталарындағы хаталарны ачыклауга җәлеп итү буенча конкурска багышланган матбугат конференциясенә җыелдык. Безнең матбугат конференциясе ике дәүләт телендә бара. В Татарстане объявлен конкурс, направленный на выявление ошибок в названиях и надписях на вывесках. Һәм безнең кунакларыбыз Миңнуллин Ким Мөгаллим улы, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясенең Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты директоры, филология фәннәре докторы. Мирхаев Рифат Фердинат улы, Фәннәр академиясенең Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты гомуми лингвистика бүлегенең әйдәп баручы фәнни хезмәткәре, филология фәннәре кандидаты, халык контроле Татарстан Республикасы дәүләт мәгълүмат системасының исемнәр һәм язулардагы хаталар категориясын алып бару өчен җаваплы хезмәткәр. Ким Мөгаллимович, беренче сорау сезгә. Бу бәйгенең төп пунктлары һәм максатлары белән таныштырып китсәгез иде. Добрый день. Мөхтәрәм җәмәгать, инде барыбызга да билгеле, Татарстан Республикасына Тилләр законына бәйле рәвештә инде 30 елга якын шушы сәясәт алып барыла. Дәүләт дәрәҗәсендә, планлы рәвештә, излекле рәвештә телләрне үстерү, ике теллелек мәсьәләсе, тел сәясәте дип атыйбыз. Әлбәттә, аның төрле чорлары була, бик активлашып киткән чорларыбыз булды, әз генә сүлпәнләнеп киткән чорларыбыз булды. Россия Федерациясындагы сәясәткә бәйле рәвештә мәгариф юнәлеше булсын, ул башка мәсьәләләргә, алфавит мәсьәләсе. Шуңа күрә Россия тарафыннан, федераль үзәк тарафыннан булган мәсьәләгә якын килүдә бу тел сәясәтен алып баруга һәр вакыт тәэсир итә килә. Шулай да соңгы вакытта катлаулы яклары белән бергә республикада телләр мәсьәләсен хәл итүнең яңа ысуллары, яңа юллары эзләнү бара. Менә бу быелгысы елны туган телләр елы һәм халыклар бердәмлеге елы итеп билгеләүдә менә шушы эзләнүләрнең яңа ысулларын табу, телне саклау, туган телләрне саклау, татар телен генә түгел, республикада яшәгән барлык милләтләрнең дә телләрен саклауга яңаша якын килү мәсьәләләре турында сүз бара. Инде беләбез, тел сәясәтенең аеруча җитди булып торган яклары бар. Бу инде телне гамәли кулланылышның ысулларын табу, менә шушы гамәли кулланылышны төрле якларын, төрле ысуллары аша телне актив яшәтү юллары булып, менә шушы илмә такталар, язма, визуаль дип әйтәбез, язма илмә такталар, язма мәгълүматны халыкка тиешле дәрәҗәдә ике телдә җиткерү. Менә шушы мәсьәләләргә бәйле рәвештә безнең инде республикада беләбез, узган ел комиссия расланды. Бу комиссияны барыгыз да беләсез, татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре буенча Татарстан Республикасы президенты каршындагы комиссия. Әлеге комиссияның төп максаты татар телен саклау, үстерү мәсьәләләре, аны активлаштыру. Менә шушы комиссия инициативасы белән һәм инде республикадагы Татарстан Республикасында кеше хукуклары буенча вакалатлы вакил төп оештыручы булып тора әлеге конкурсны. Инде әйткәнемчә, телләр комиссиясы инициатива белән чыга, төп оештыручы вакалатлы вакил булып тора. Һәм инде әлеге конкурсның конкурс модераторы буларак безнең институт, тел, әдәбият, сәнгать институты, Фәннәр академиясының. Ни өчен бу юнәлеш алынган? Чөнки илмә такталар аша, язма мәгълүмат аша без телнең бүгенге хәлен, бүгенге җәмәгатьчелектәге ролен, аның активлыгын, аңа булган игътибарны бәяли алабыз. Институт безнең бүгенге көнгә кадәр инде бик күп юнәлешләр буенча эш алып бара. Безнең өчен бу яңа мәсьәлә түгел. Чөнки без инде озак еллар дәвамында Мәдәният министрлыгы тарафыннан аерым хөкүмәт карары белән расланган иде
экспертиза уздыру, алардын теңгәллекләрен, бу инде мемориаль такталар, истәлек такталары турында сүз бара. Аннан соң менә 17 елда сезгә мәгълүм дип исәплим, 17 елда сентябрь айында хөкүмәтнең яңа карары чыккан иде бу гомумән дәүләт оешмаларының илме такталары турында. Менә буларның һәм башка юнәлешләр буенча без инде былай да модераторлык ролен үтибез төрле статуста. Шуңа күрә бу мәсьәләне безне шушылай итеп билгеләп кую Фәннәр академиясе юнәлешен бер яклап ул дөрес юнәлеш, икенче яклап инде әкренләп районнарда да, шәһәрләрдә дә татар телен яхшы белгән белгечләр билгеләнеп, тәрҗемәчеләр үз вазифаларын тиешле дәрәҗәдә эшләп килсә, без инде бу хаталарны әкренләп бетерү һәм инде тиешле дәрәҗәдә ике дәүләт телендә барлык такталарны, барлык язма мәгълүматны ике дәүләт телендә бирә башларбыз дигән өметебез бар. Инде турыдан-туры конкурсның тәртибе буенча Рифат Фердинандович инде халык контроле юнәлешендә озак кына вакыт әлеге төркемдә эшли, белгечләр төркемендә. Ул халык контроле юнәлешендәге әлеге категорияны ничек итеп алып барырга икәнен тәгаен эшләгән кеше һәм инде алга таба менә бу конкурска турыдан-туры бәйле рәвештә ничек барачак? Шул турда сөйләшик. Рахмат, Ким Мөгаллимович, Рифат Фердинандовичка сүз биргәнчә безнең рус телле коллегаларыбыз бар телевидениедән, аларга да бу бәйгенең төп пунктлары хакында җиткерсәгез иде. Ну, если коротко, то имеется положение, которое определяет порядок проведения конкурса. Конкурс называется по привлечению жителей Республики Татарстан к выявлению ошибок в названиях и надписях на вывесках, информационных табличках, топографических обозначениях, дорожных указателях и на аншлагах жилых домов на татарском языке. То есть имеются большие проблемы в этом плане, поэтому то, что комиссия, которая была создана в прошлом году указом президента Республики Татарстан, комиссия называется комиссия при президенте Республики Татарстан по вопросам сохранения и развития татарского языка. То есть инициатором является данная комиссия. Организатором конкурса является уполномоченный по правам человека в Республике Татарстан, то есть главный модератор государственной информационной системы, народный контроль. Модератором данного конкурса является наш институт, Институт языка, литературы и искусства Академии наук Республики. По некоторым направлениям институт уже достаточно активно работает у нас. Это и по линии Министерства культуры. Надо иметь в виду тут памятные, как мы называем их, памятные мемориальные доски, которые проходят утверждение через Министерство культуры. То есть Министерство культуры работает именно вот таким образом. Если данные тексты, данные материалы не проходят через наш институт, если мы не даем добро или даем добро согласно текста, утвержденный нашими специалистами. Вот это называется уже обозначенный механизм. Еще, значит, в 2017 году было подписано постановление правительства Республики Татарстан об обеспечении соответствия текста вывесок с наименованиями исполнительных органов государственной власти. Вот несколько направлений мы уже достаточно активно ведем работу в этом плане. Поэтому то, что наш институт является модератором данного конкурса, это естественно, и для нас это нормальное состояние, то есть мы готовы дальше активизировать эту работу. А то, что каким образом будет проходить именно
участия наших жителей, каков порядок участия в данном конкурсе. Вот Рифат Фердинандович, человек, который уже последние годы непосредственно является исполнителем, одним из исполнителей данного направления по линии народного контроля, он подробно может высказать свои соображения. Рахмат. Рифат Фердинандович, расскажите, пожалуйста, о порядке проведения конкурса, кто будет участвовать, кто имеет право участвовать и как будут выявляться победители. Сезгә мәгълүм, хәерле көннәр. Сезгә мәгълүм булганча конкурс халык контроле дәүләт мәгълүмат системасы кысаларында уздырганлыктан, бирдә иң беренче чиратта конкурста катнашырга теләге булган кешеләрнең шушы системада теркәлү узуы мәҗбүри. Һәм бу теркәлүне узганда конкурста катнашучы аның белән элемтәгә керү өчен үзе турында мәсәлән телефон номеры яки электрон почта адресында күрсәтү сорала инде. Шуннан соң теркәлү узганнан соң кеше шушы текстында хаталар бар дип тапкан илме такталарны, мәгълүмат такталарын яисә анда топографик билгеләрне, аншлагларны тулысынча фото рәсемгә төшереп, аны шушы системада беркетә һәм мәсьәләнең проблеманың нәрсәдә икәнлеген ачыклык кертә торган аңлатма язуында яза. Мәсәлән, анда шундый җирдә, шундый сүздә, шундый хәрефне язуда хата киткән дип, яисә сүз тәртибе сакланмаган, яисә анда билгеле бер пунктуацион тамгалар, билгеләр кулланылмаган дип. Шушларны эшләгәннән соң без әлеге мөрәҗәгатьне карап, әгәр анда чыннан да хата бар икән, эшләүгә алабыз һәм бу хаталарны төзәтү буенча җаваплы башкаручыларны билгеләп, алга таба хәл итү өчен хәл итүне планга кертәбез инде шушы система кысаларында. Конкурста җиңүчеләр мәсьәләсенә килгәндә бирдә шушы елның 1 февраленнән 1 сентябренә кадәр иң күп мөрәҗәгать җибәргән 10 катнашучы сайлап алыначак. Шушы мөрәҗәгатләр буенча инде алар анализланып барачак, теркәлеп барачаклар. Һәм соңыннан нәтиҗәләр ясалгач, аларга конкурсны оештыручы тарафыннан электрон һәм басма дипломнар һәм кыйммәтле бүләкләр бирелә дип көтелә. Рифат Фердинандович, рус телле коллегалар өчен тәртибе хакында да әйтеп китсәгез. Так как конкурс проходит в рамках государственной информационной системы «Народный контроль», для того, чтобы принять в нем участие, в первую очередь необходимо зарегистрироваться в данной ситуации. При этом необходимо указать точные данные о себе. Это, во-первых, номер телефона и адрес электронной почты. Для чего это нужно? Это нужно, чтобы в случае чего связаться с этим заявителем. После этого заявитель фотографирует ту вывеску или информационную доску, в тексте которого имеется ошибка, та или иная ошибка, и также отправляет его в систему с объяснительной запиской, где именно допущена там ошибка. После этого заявка рассматривается нами, и в случае подтверждения наличия ошибки, оно отправляется для дальнейшей работы по ней ответственному исполнителю. И в таком порядке будет решаться вопрос исправления данной ошибки в тексте. А в случае определения победителей, оно будет определяться из числа тех, кто в течение с 1 февраля по 1 сентября данного года подал самое большое количество заявок. И вот из таких будут выбраны 10 участников, и они как бы в конце, после подведения итогов конкурса, будут награждены электронными бумажными дипломами и, как бы, и другими подарками. Спасибо. Рахмат, Рифат Фердинандович. Мәсьәләне тагын да конкретлаштырып әйткәндә, менә монда Рифат Фердинандович әйтте, әлеге системага
халық контроліндегі системаға кіріге тиіш. Анда негізлемеде тағын шушындай пункт бар. Кішінің андай мүмкінлігі болмаған шырақта интернет аша кіріп, ол біздің институтның адресына мәғлумат жібера ала. Шушындағы тәләпләрне үтәу. Демек, ол урамдан индедер не күрә икән хата, анда булырга тиеш тулы адресы. Кайсы адрес буенча, нинди йортта һәм нинди мәгълүматта хата киткән. Инде ниндидер оешманың илме тактасы икән, ул инде фотосурәттә ачык күренергә тиеш нинди оешма икән, ягъни алга таба безнең институт халык контроле аша әлеге оешмаларның адресен билгеләп, аларга хат язып, аны төзәттерү мөмкинлеге калсын өчен. Аны теге безнең өчен безгә күрсәтеләрдә эше бетми, без аны әле төзәттерү дәрәҗәсенә кадәр илтеп җиткерергә тиешбез. Шуннан инде безнең институтка турыдан электрон почта ашамы булай адрес белән шул ук таләпләрне үтәп безгә халык контролена керә алмаган кеше безгә җибәрә ала. Анда бар бөтенесе дә дөрес эшләнгән булса, без аны үзебез җыелган материалны халык контролена кертәбез. Тагын бер тапкыр әйтәм, халык контроле системасына теркәлмәсә, аны төзәттерү мәсьәләсе катлаулана. Менә шушы әйбер бар. Я вкратце перевод дам. Если человек по той или иной причине не зарегистрирован в системе народный контроль, то он все равно может отправить фотографию. В случае отсутствия возможности подачи гражданами уведомления, они могут обратиться по нашему электронному адресу Института языка, литературы и искусства. То есть дальше уже мы сами будем, но при этом необходимо, чтобы требования были выполнены. То есть все требования, которые здесь указываются в положении. Только в этом случае мы можем зарегистрировать сами по линии системы народный контроль. То есть они могут обычным письмом отправить фотографию? Обычным письмом, но при этом она должна быть согласно требованию, согласно положению. Если они не будут выполнены, то мы не сможем дойти до адресата для того, чтобы все эти ошибки исправить. Главная цель ведь в этом заключается, чтобы мы, к примеру, приведу, вот я обозначил постановление правительства от сентября 30 сентября 2017 года об обеспечении соответствия текста вывесок. За это время к нам поступило более 6 тысяч текстов по всей республике. Вот через нас прошло более 6 тысяч текстов. То есть можно надеяться, что эти тексты, которые прошли через нас, они уже в нормальном состоянии. То есть процесс вот такой вот идет. Поэтому вот эта цель конкурса дальше можно будет активизировать вот эту работу. С одной стороны, мы должны будем потом подводить итоги и для себя, и для правительства, и для тех учреждений, которые должны контролировать, должны работать с органами власти и так далее, с муниципальными образованиями. Конечная цель наша. Вы знаете, что в муниципальных образованиях обозначена штатная единица переводчиков по всем районам. В дальнейшем вся система, обозначенная в данном направлении, это выполнение на 2 языках всю систему письменной информации, визуальной, они должны проходить через специалистов. Сегодня, к сожалению, многие города, районы, министерства в большинстве случаев переправляют эти тексты в Академию наук. Это не совсем правильная система. На данном этапе, начальном этапе, наверное, можно еще, а дальше ведь они должны сами дойти до определенного уровня, чтобы за них никто не должен работать.
переводчики в Академии наук, работают научные работники, которые занимаются фундаментальной наукой. А переводчики должны брать на себя всю ответственность данной деятельности. Рахмат, сұрауларға көшек. Переходим к вопросам. Рахмет. Рифат Каюмов, Татар-Информ. Менә илме такталарының гомумән татарча варианты булмаса, конкурста катнашырга буламы? Һәм шул ук сорау инде менә, мәсәлән, кайсы бер кибетнең хаталы булса да татарча тырышканнар ди илме тактасын саргаймын. Кайбер кибет гомумән татарчаны укымаган. Мәсәлән, бер хата җибәреп кенә кешелексенә калмыймы ул, ничектер гаделсезлек килеп чыкмый монда. Кем русча гына куя, кем татарча тырышып та, мәсәлән, бер хата җибәрә. Беләсезме, монда бу мәсьәләнең эченә керсәк, без бик күп проблемаларга тотыначакбыз. Менә мәсьәлә бит булай тора. Менә язма мәгълүмат чараларын алабыз икән, без аларны системалаштыра алабыз. Нинди төрләре бар? Менә бар, мен әйткәнчә, менә бу дәүләт оешмаларының илме такталары рәсми исемне белдерә торган илме такталар бер төр булып бара. Менә бу безнең карарга турыдан туры килә. Карар нигезендә без сорый алабыз, журналистлар сорый ала, ни өчен шушы карар фәлән районда, нидә башка оешмада үтәлми. Монсы бер әйбер. Шуннан соң китәбез инде менә бу министрлык, мәдәният министрлыгы тарафыннан эшләнә торган мемориаль һәм истәлек такталары. Анда һәйкәлләрне дә алырга була, бина стеналарына беркетелгән истәлек такталары була, төрле бюстлар, башкалар. Без инде беләбез, бик күп җирдә өр-яңаларында да без хаталар бар икән очратабыз. Алар менә шушы система аша узмаса, аларның күбесе бүгенге көндә министрлык, әйткәнемчә, министрлык берсен дә уздырмый. Безнең институтның кулы куелмаса, текст тикшерелмәсә, мөһер сугылмаса, алар аны уздырмыйлар. Менә шушы тәртип сакланган очракта гына. Инде сез әйткән мәсьәлә, хәзер без кирип китәбез монда дәүләтнеке булмаган оешмаларга, федераль статуста булган оешмаларга китәбез. Андагы язуларга, кибетләрдәге башка төрле язуларга һәм башка. Менә бу мәсьәләгә керә башлыйбыз икән, без хәзер халык контролендә да исәпкә алынып бетерелмәгән әйберләргә, безнең телләр законы белән федераль телләр законындагы арасындагы каршылык мәсьәләләренә, реклама мәсьәләләренә керәбез икән, телләр законы юнәлеше түгел, реклама турындагы законга күчәбез, сәүдә мәсьәләләренә күчәбез икән, сәүдәгә карата теге кулланучыларны тәэмин итү мәсьәләләре буенча башка төрле законнарга кирип китәбез. Менә бу мәсьәләләр дөресен әйтергә кирәк, менә бу мәсьәләләрне без киң планда Татарстанда гына түгел, Россиядә дә бу мәсьәләләр хәл ителеп бетмәгән. Алар бер-берсенә каршы да килә, һәм республика белән федераль үзәк тәге законнар арасында да каршылыкларга чыгабыз. Мин нәрсә әйтәсем килә, без бүген шактый гына әлеге юнәлештәге шактый гына мәсьәләләрне хәл итү юлларын табу һәм аларны тәртипкә китерү турында сүз алып барабыз. Безнең әлегә кадәр кул җитмәгән юнәлешләр дә бар. Но менә сез биргән сорау, бу инде кибетләр, төрле оешмалар, буларны хәл итәргә була, һәм инде менә ай сайын Васил Шайхразиев җитәкчелегендәге комиссияның, хөкүмәт комиссиясының шушы утырышлары уза, анда барлык районнарда, барлык министрлыкларда ай сайын диярлек шушы мәсьәлә буенча үзләренең хисапларын тоталар, әкренләп мәҗбүри шушы мәсьәлә буенча эшне активлаштыру бара. Әмма ләкин без әле тулысынча хәл итеп битердек дип әйтеп булмый. Сез әйткән мисаллар да алар бар. Конкурска бәйле рәвештә хаталар турында язгач, халык контролена язырга була, аларның бөтенләй булмавы турында.
Бу инде категория ягыннан бүлгәләгәндә бераз гына икенчерәк нигә китә, ләкин барыбер ул үзенең эшен эшләячәк. Конкурста катнашу өчен ул саналамы соң, менә кибетнең хатасын күрсәң, я ул татарча булмаса, Татарча булмаса, бу инде хата категориясына керә алмый, әмма ләкин гомумән законны бузу мәсьәләсе буенча исәпкә алыначак. Конкурска без аны саныйбызмы? Конкурсның исеменә әлбәттә туры килеп бетмәячәк инде. Чөнки элмә такта юклык турында сүз бара. Вопрос был, нет? Ага, Ая. Ая. Бір сұрау берейін әлі, Сүйінбике журналынан бұлам. Бұл ilme taqtalarda xotalar bit tatarcha gına түгел, қашақ русчада ұшырый. Әміне анда ұшырақта, әгер де русча yazılған xotалы ilme taqtасы болса, мөрәҗәгать итәргәме, ул бәйгедә катнашачакмы? Мөрәҗәгать итәргә кирәк. Аны дөресен әйткәндә, без менә 6000-нан артык ilme taqta текстыбызның аша узды дип әйтәм. Без анда дөресен әйтергә кирәк, рус телендәге очракларга да төртеп күрсәтәбез, үзебезнең фикеребезне җиткерәбез. Кайберләре әйтә инде, безнең анда теге кычкырып торган хата булмаса да, башка төрле хаталар. Алар әйтәләр, безнең уставта менә шулай киткән, безнең документта, безнең нигезләмәдә шулай. Без аларны да күрсәтәбез, аларны да үзебезнең вариантта төзәтеп бирәбез. Бу очракта да миңа калса барсында исәпкә алырга кирәк. Нәтиҗә ясаган вакытта булар барсы да исәпкә алыначак. Тиешле дәрәҗәдә комиссияга да, Марат Готыч Әхмәтов җитәкләгән комиссияга да җиткереләчәк. Һәм инде әлбәттә әлеге оешма җитәкчелегенә, әлеге шәһәр, әлеге район җитәкчелекләренә барсына да мәгълүмат җиткереләчәк. Рахмат, пожалуйста. Хайырлы көн, Лилия Гыймазова, Отаным Татарстан. Менә сез әйттегез, хаталарны, аларны җибәргән оешмаларга киредән юллаячакбыз дип. Төзәтү өчен. Төзәтү өчен. Ә менә бу төзәтү-төзәтмәү буенча сезнең тарафтан контроль булачакмы? Халык Рифат әйтеп китә, аның үзенең тәртибе бар. Әйе, бу мөрәҗәгатьләр шушы хаталарны төзәтү буенча җаваплы башкаручыга җибәрелгәннән соң, аның буенча чаралар күреләчәк һәм алар төзәттереләчәк. Төзәттерелгәннән соң әлеге оешма үзенең илме тактасының дөрес вариантын яңадан элеп, фотога төшереп, кире халык контроль системасында җибәрергә тиеш булачак. Шуннан соң гына без әлеге заявканы яба торган булабыз. Халык контроль системасыннан бу алынмый. Төзәтелгән вариант фотосы белән җибәрелеп, безнең тарафтан контрольдан алынса гына мәсьәлә хәл ителгән була. Рахмат, тагын сораулар бармы? Айзат, сорау бар? Айзат Шаймарданов, ТНВ. Сұрау шундай. Кайсы районнарда сезнең институт белән гомумән бу система эшләмми, кайсы районнарны атар идегез һәм елына сезгә күпме мөрәҗәгать керә шушы хаталар буенча. Әгәр дә бу дәүләт, Татарстан дәүләт оешмалары, муниципаль оешмаларда хаталар чыннан да китә һәм әгәр дә ул китә икән, сезнең институт белән килештермәү нәтиҗәсе нәрсә бу? Беренчедән, бу мәсьәлә инде көн тәртибендә булмагач, без үзебез белән ул мәгълүматны алмадык. Әйтик, кайсы районнар, безнең ул бөтенесе дә язылган, шушы көннәрдә әле менә дәүләт хөкүмәт каршындагы телләр Советының утырышы булынырга җыена. Без ул утырышка әзерләндек. Безнең барлык бу мәгълүматлар әзер бар. Әйткәнемчә, барлыгы 17 елның сентябрь, октябрьннан башлап 6000-нан артык илме такта безнең кулаша узды. Әлбәттә, анда бик активлары бар, бик пассивлары бар. Монда ике яклап якын килергә була. Яисә инде булар бу юнәлештә, мисал өчен әйтәм, бу юнәлештә я эшләмиләр, я булар безнең ярдәмгә мохтаҗ түгел, аларның үзләрендә бик югары дәрәҗәдә куелган әлеге мәсьәлә. Икесенең берсе. Кызганыч, бу мәсьәләне барып тикшереп чыгып, анализ ясаганда
гына ашыклап була. Яйса инде менә бу конкурс әйбәт кенә эшләп китә икән, әлеге конкурс аша без күрәчәкбез. Хаданы җибәрә торалар, институтка да мөрәҗәгать итмиләр, үз белдекләре белән эшлиләр дә, буларның тәрҗемәчеләре я юк. Булган тәрҗемәчеләрнең сыйфаты, компетенциясе юк, һәм башка, һәм башка. Ягъни бу мәсьәләгә алга таба менә шушы сөйләшү нигезендә алга таба мәсьәләләрне ачыклау бурычы калачак. Күпме алар, ул районнар күпме? Мин хәзер район саннары буенча әйтә алмыйм. Һәр берсеннән күпмедер килә, кайсыдыр актив, кайсыдыр не. Менә Чистай, Әлмәт, Зеленодольский, Казан тарафында менә шушылай дип санап, кул астында андый мәгълүмат юк. Ул мәгълүматлар бар бездә, барса да. Чөнки без әйткәнемчә безнең махсус төркем эшли, компьютерда бөтенесе дә системалаштырылып бара. Хәтта без Татарстан Фәннәр академиясенең сайтына кирсәгез, анда безнең махсус әлеге тәрҗемәчеләргә эшләнгән махсус кулланмабыз да урын алган. Шул кулланма аша методик кулланманы ачып карарга була һәм кайсы чиракта язу тәртипләре фәнни яклап якын килгән мәсьәләләргә игътибар итәргә була. Рәсиме. Сорау түгел инде, реплика шикелле, менә кайбер чакта күрәбез инде. Элмә такталарда хаталар, гади татарча белгән кешедә төзәтерлек хаталар бит инде. Шул кадәр менә татарча белгән кешедән укытсалар да, ул хатаны ясамаслар иде. Шул хәлдә вывескалар язып, элмә такталар язып илгәнчегә кадәр эш алып барганчы. Менә минем сорау шундыйрак, бәлки сорау да түгелдер инде. Менә мондый әйбергә штраф бәлки эшләргә кирәктер. Штрафлар каралганмы ул, яки куярга кирәктер бәлки штрафларны. Штрафлар салырга кирәктер. Телләр законын үтәмәгән өчен административ юнәлештәге мәсьәлә хәл ителгән иде. Анда зур суммалар турында түгел, аның өчен зур юл узарга тиеш кеше, әйтик кемдер аны судка бирергә тиеш, суд мәсьәләләре буенча хәл итәргә, нәтиҗәдә анда 500 сумма күпме нигә барып чыгу. Мен аның юлын башкача күрәм. Үземнең тәҗрибәмнән чыгып, үземнең үз вакытында хөкүмәттә озак еллар бу мәсьәлә белән шөгыльләнгәнгә күрә, һәр районның администрациясе бар. Элекрәк заманда һәр районда район администрациясе каршында телләр буенча комиссия төзелгән иде. Әлеге комиссияның составында администрация кешеләре белән бергә җәмәгатьчелектән дә, элекеге әйтик пенсиядагы журналистлар, иҗтимагый үзәк кешеләре бөтенесе дә шушы комиссиядә эшли иде. Алар уртага салып, менә бу әлеге мәсьәләләрне барсында сөйләшә торганнар иде. Бу 90-нчы еллардан башлап күпмедер нигә кадәр, әйтик нулевойларның күпмедер вакытына. Алар үз районнарында, үз шәһәрләрендә мәсьәләне үзләре тотып, үзләре хәл итә алалар. Менә хәзер әйткәнемчә, дәүләт тарафыннан тәрҗемәчеләр билгеләнгән икән районда. Нигә барлык язмаларны шушы тәрҗемәче аша уздырмыйлар? Безнең әйткәнемчә тәҗрибәбез бар. Менә методик кулланманы без эшләдек. Шушы бөтен үзебезнең эшчәнлек тәҗрибәсеннән чыгып, без хәзер тәкъдим итәбез әлеге тәрҗемәчеләргә бушлай онлайн рәвешендәге семинарлар, кемнең нинди мәсьәләләр буенча, менә сез әйткән гади мәсьәләләрдә дә проблемасы чыга икән, шушы рәвешле журналистлар түгел, тәрҗемәчеләр үзләренең мөмкинлекләрен камилләштерә алалар. Бездә андый чараларда планлаштырылган. Кызганыч, тиешле дәрәҗәдә таләпнең куелмавы, әлеге кешеләрнең кемдер бит инде ул илмә тактаны куйганда култамгасын билгели. Аның аша уза, дәүләт акчасын түлиләр. Шушы хаталы эшне башкаруга. Раз алардан сорау җитми шул гына. Рахмат. Гафу итегез, өстәп кенә әйтим әле, безнең татарча терминология комиссиясе эшлиме ул? Ул шуңа да бәйле бит күп әйберләр. Безнең фәннәр академиясендә түгел. Элекрәк вакытта бар иде ул хөкүмәт каршында. Бу комитетның терминология комиссиясе.
Шуңа күрә ул мәсьәләләр инде барыбер безгә әйләнеп кайта, ул әйтик сүзлекләр мәсьәләсе. Сүзлекләр мәсьәләсе буенча карарга кирәк терминологик сүзлекләр, әлеге мәсьәләләр ни дәрәҗәдә өйрәнелгәннәр. Менә без әле шушы араларда тагын утырышларны тәкъдим иттек, Марат Гөтөш җитәкчелегендәге комиссияга да көн тәртибенә мәсьәлә тәкъдим иттек. Бу географик атамалар урам исемнәре буенча да. Менә әле бүген генә сөйләштек татар кеше исемнәре буенча аерым сүзлекләргә чыгарга һәм башка менә бу эшләр планлаштырылган. Аны бер җепкә тезәргә кирәк. Әнә киләсе атнага Татмедиа аша ялгышмасам 19-на пресс-конференция планлаштырыла сүзлекләр буенча. Сез барлык сорауларыгызны безнең белгечләргә 19 көнне сорауларыгызны әзерләп бирә аласыз. Нинди сүзлекләр бар, кайсылары эшләнгән, кайсылары нинди хәлдә. Сез хәзер Фәннәр академиясе сайтына кирип, Тадзат дигән тәрзәгә кнопкага бассагыз, сез анда 32 исемдәге сүзлекне ачып карый аласыз. Алар барсы да бер кнопкага беркетелгәннәр. Ягъни әлеге пресс-конференцияга килгәнче шул Тадзатны ачып актарыштырсагыз, сез өзегезгә сорауларны, бәлки инде конкретрак сорауларны әзерләп куя аласыз. Рәхмәт. Рифат Фердинатович кыйммәтле бүләкләр дип әйтте. Нинди бүләк микән шуны конкретлаштырсагыз? Ул мәсьәлә пока ачыктыр әле. Рифат, монда инде без әйтәбез, бар конкурсның инициаторы, бар конкурсның оештыручысы, вакалатлы вәкил. Бар безнең тарафтан модератор, менә бу барлык килергә тиешле барлык мәгълүматларга анализ ясап, нәтиҗә чыгарып һәм комиссияга тәкъдим итү безнең бурыч булып тора. Үзебез дә актив катнашырбыз. Менә пока әле белмибез. Андый мөрәҗәгатьләр килә безнең, нинди бүләкләр дип сорыйлар. Теге мондайрак булса катнашыр идем, тегендәйрәк булса бәлкем катнашып та тормам дигән язулар, хатлар килә. Нәрсә генә дисәк тә, әлеге чара минем уйлавымча бик активлаштырыр. Район җитәкчеләренә дә, гомумән министрлыкларга, башкаларга да уйланырга ниндидер бер этәргеч булыр. Һәм икенче яклап инде безнең эшчәнлекне дә гомумиләштерү, ниндидер бер нәтиҗә ясау өчен шул ук терминология юнәлешендәге мәсьәләләрне ачыграк итеп күзаллау һәм алга таба эшләү өчен мөмкинлек бирер дигән уйда торабыз. Автомобиль төп приз түгел. Төп приз автомобиль түгел. Автомобиль булса и урап бүтән хаталарны күреп чыгарга җайлырак булыр инде. Яхшы. Менә шул. Сорауларыгыз бармы? Безнең спикерларыбызга. Бу постановлениялар, ниләр, положениялар, нигезләмәләре матбугатта урын алгандыр инде, ул ике телдә дә эшләнелде. Районнарга җибәрелде. Шуңа күрә безнең инде сезнең ярдәм кирәк бу конкурс турында язырга, бу конкурс турында сөйләшергә. Алга таба инде сезнең ярдәм белән активлашу әйбәт булыр дип уйлыйбыз. Сорауларыгыз булмаса, рәхмәт барыгызга да. Рәхмәт безнең кунакларыбызга. Рәхмәт.